Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без хәзер малның икедән берен кемнәр ала, шушының хакта дәрес була. Малның икедән берен кемнәр ала? Барыгыз да язып алдыгыз. Фарыз өлешләр алтыга бүленә. Икедән бере, дүрттән бере, сигездән бере, өчтән бере, өчтән икесе, алтыдан бере. Шулай бит? Бүген иң беренчесеннән башлыйбыз. Иң беренчесеннән башлыйбыз. Мал мәет булгач, бер кеше үлсә, аның малы кала. Аның ярты малына кемнәр лаеклы? Менә шулай язабыз. Мәетнең малына кемнәр, ярты малына кемнәр лаеклы? Шуны белергә кирәк безгә хәзер. Мәетнең малына лаеклы варислар бишәү. Биш кеше мәетнең калган ярты малын ала биш кеше. Ләкин шартлар белән. Менә хәзер мин аларны инде язып кына чыгар идем. Менә шушы кешеләр, шушы кешеләр, шушы кешеләр. Биш кешене язып чыгар идем дә һәм аны истә калдырыр идегез дә һәм бетте. Алар гел яртысын алмыйлар. Алар шартлар белән алалар. Шарт. Условияләре бар. Шуларның беренчесен язабыз. Беренчесен. Ире. Мәетнең ире, димәк, хатын-кыз үлгән. Ире хатыныннан калган малның яртысын ала. Бер шарт белән. Бер шарт белән. Менә ирләргә килгән вакытта аның шартлары да бер генә, бик җиңел. Бик җиңел. Бер шарт белән, нинди шарт белән дип уйлыйсыз? Юк, никах бит инде, никахсыз булмый инде ул. Балалары булмаса, хатынның балалары булмаса, бу ирдән булсын яки бүтән никахтан булсын, әй бит. Әгәр дә хатынның балалары бар икән, балалары бар икән, ул вакытта ире Яртысын ала алмый, яртысын алмый. Күпме алганлыгын аны пока әйтмибез, алга китеп буталмас өчен инде. Димәк, хатыныннан калган малның яртысын ала ир-ат, ир бер шарт белән, балалары булмаса. Балалары булмаса. Бер генә бала булса да, яртысын ала алмый. Аңлашылды? Вот. Менә бу бик мөһим әйбер, бик мөһим әйбер. Менә монда алдан әйтеп э, китәсем килә монда. Без бит инде хәзер әйттек, мәетнең ярты малына лаеклы варислар алар бишәү дидек, әйме? Хәзер китәбез 2, 3, 4, 5, әйме? Хәзер э, шуны истә калдырыгыз, бик яхшылап. Беренче номер белән ире килә бит инде, әйме? Аның шарты бер, яртысын алыр өчен. Икенче номер белән килә хәзер кызы. Аның шарты ике. Монда да ике. Вот. Кызы. Мәетнең кызы. Значит, әнисеннән калган малның яртысын ала. Ике шарт белән. Ике шарт белән ала. Өченчесе Өченчесе улының кызы яртысын ала торыр шулай, әйме? Өч шарт белән. Монда өченче. И шулай килә. Дүртенчесе бер туган апасы, дүртенчесе, әй бит. Бер туган апасы. Дүрт шарт белән ала. Аннары килә әнисе, э, э, әтисеннән булган апасы килә. Әтисеннән булган апасы килә, ансы биш шарт белән ала. Исегездә калдырырга җиңел бит инде, әй бит. Менә беренчесе бер шарт белән, икенчесе ике шарт белән, өченчесе өч шарт белән, дүртенчесе дүрт шарт белән, бишенчесе биш шарт белән. Так. Кызы ике шарт белән ала дидек. Баштан язып чыгабыз. Улының кызы Исебездә калыр. Улының кызы. Кызының кызы түгел. Шулай ук яртысын ала. Өч шарт белән. Өч шарт белән. Димәк, кызы булды икән, сразу яртысын тапшырмыйбыз. Шартлары бар, условияләре бар. Дүрт, дүртенче. Апасы бер туган, бер туган апасы калган малның яртысын алырга мөмкин, яртысын алырга мөмкин фарыз буенча дүрт шарт белән. Дүрт шарт белән ала. Бишенчесе кем дидек? Кем дидек? Әйе, апасы, шулай ук, апасы. Әтисеннән булган апасы, әтисеннән булган апасы. Шулай ук ярты малны ала ала биш шарт белән. Биш шарт белән. Җиңелме истә калдырырга? Юк, боларны истә калдырырга җиңел. Ләкин шартларын белергә кирәк хәзер. Шартларын белергә кирәк. Вот. Вот. Мин аны хәмдә тактага язып тормыйм. Мин э, сезгә әйтеп барырмын, сез язырсыз, яме. Беренчесе бит инде белдегез, әйме? Ират бер шарт белән хатыныннан калган малның яртысын алырга мөмкин. Әгәр дә хатынның балалары булмаса. Уртак балалары аның ул, хатынның үзенекеме? Аерма юк. Аңлашылды? Бер генә баласы булса да, мәетнең ир-ат ярты малны ала алмый инде. Яртыдан дүрттән беренә күчә уже. Все. Ансы уже даже э, инде белмәсәк тә, ә балалары булмаган очракта күпме ала дип тә сорарга кирәкми әлегә. Әле белергә кирәк. Моның шарт, шартлары. Кызы, кызы Мәетнең кызы калган малның яртысын ала ала ике шарт белән язабыз. Беренчесе, беренчесе. Кыз үзе генә булырга тиеш гаиләдә. Кыз ялгыз үзе генә булырга тиеш. Ягъни гаиләдә бер генә кыз. Ике бер туган кыз түгел. Кыз ялгыз. Әл-инфират. Бер генә кыз бар. Аңлап барасызмы? Язуын язасыз да, аңлап барырга кирәк. Димәк, әгәр гаиләдә ике кыз булса, яртысын ала алмыйлар уже. Аңлашылдымы? Бүтән цифра уже анда. Кыз бер үзе генә булырга тиеш, ялгызы гына. Икенче шарт. Аның белән бергә мал бүлешә, бүлешергә абыйсы яки энесе булмаска тиеш. Ул атала мугассиб дип, мугассиб. Мугассиб булмаса. Ике шарт. Ничек? Беренчесе, бер үзе генә булырга тиеш, яртысын алыр өчен, бер үзе генә, бер генә кыз. Һәм, әйтик, абыйсы булмаска тиеш. Абыйсы булса да, малның яртысын ала алмый. Абыйсы, энесе. Әйе, абыйсы, энесе. Бер туган. Бер туган абыйсы, бер туган энесе. Икенче шарт бу. Ике шарт белән ала. Әгәр дә шушы шартлар яздык бит инде, абыйсы булмаса, энесе булмаса, абыйсы, энесе, родной брат инде ул, родной брат. Үзе белән бер дәрәҗәдә булган, үзе белән бер дәрәҗәдә. Абыйсы бар икән, уже яртысын ала алмый. Әгәр кыз үзе генә булмаса, үзе белән бергә тагын аның сеңелесе яки апасы бар икән, шулай ук яртысын ала алмый. Аңлата алдыммы? Яхшы. Все, аңлата алдым. Әйе, үзем дә аңлый башладым инде хәзер. Так. Улының кызы. Улының кызы шулай ук мәетнең, мәеттән калган малның Яртысын алала өч шарт белән, өч шарт. Хәзер, җәмәгать, менә бая ике шартны яздык бит. Ике шартны яздык. Монда тагы бер шарт кына өстәлә. Шул ук шартлар, шул ук шартлар, тагы бер шарт өстәлә. Нинди шарт дип уйлыйсыз? Монда хәзер кыз үзе, э, менә шушы улының кызы, внучкасы үзе генә булырга тиешле. Үзе генә. Әгәр дә улының кызы ике булса, уже шулай ук мондагы кебек малның яртысын ала алмыйлар. Шулай ук э, шушы улының кызы белән тагын улының улы да булса, Алар шулай ук малның яртысын ала алмыйлар. Значит, могассиб мал бүлешергә үзе белән бер тигез туганнары булмаска тиеш. Ир туганнары булмаска тиеш. Өченчесе, мәетнең, мәетнең, язасызмы? Мәетнең балалары булмаска тиеш. Мәетнең балалары булмаска тиеш. Шушы, менә шушы оныктан олырак дәрәҗәдә булган балалары булмаска тиеш. Монда бит инде кем? Внучка, шулай бит? Внучка. Димәк, мәетнең хәзер внучкасы гына бар дигән сүз. Димәк, әгәр улы булса яки кызы булса, Шушы внучкасының бит инде хәзер әтисе була бит инде, улай бит? Әтисе яки э, әнисе. Димәк, бу очракта шулай ук малның яртысы аларга тими. Менә шушы оныктан өстәрәк тора торган, өстәрәк тора торган, ягъни әтисе, әнисе булмаса дигән сүз. Мәетнең турыдан-туры мирас ала торган балалары булмаса, ул вакытта яртысын ала алалар. Өч шарт. Өч шарт. Мәетнең балалары булмаса дип языгыз. Шушы оныктан өстәрәк тора торган, шушы оныктан өстәрәк тора торган балалары булмаса мәетнең, онык Шушы улының кызы өчтә, э, малның яртысын ала ала. Димәк, тагы бер кат. Беренче, икенче шартны бит инде яздык, әйме? Кызныкы. Кызныкын яздык. Кыздагы шартлар ике шарт. Улының кызына да бар шул ике шарт, ләкин бер шарт өстәлә тагын. Нинди? Мәетнең балалары булмаса. Бу бит мәетнең бит оныгы. Ләкин мәетнең балалары булса, уже шушы оныкка ярты мал тими. Аңлашылды. Димәк, шушы э, внучканың әтисе, әнисе Була бит инде ул очракта. Әйе, әйе. Күрәсезме, уже аларга тими. Алай э, ярты мал тими торган була. Монысын яздык, монысын да э, яздык. Видеоны инде аңламаганнарга кат-кат әйләндереп карарга туры килер. Видеодан караучыларга. Җәмәгать, беренче дәрестә бик аңлашылып бетмәсә, ул икенче дәрестә әкрен генә баш мие әкрен генә аны үзләштерә барыбер. Үзләштерә. Икенче дәрестә күбрәк аңлыйсың, өченчесендә тагын да күбрәк аңлыйсың. Аннан соң бер вакытны әйтәсең, эй, шуны да белмәгәнмен икән дип. Вот. Хәзер апасы, мәетнең апасы, бер туган апасы бар. Мәетнең бер туган апасы бар. Ул да ярты малны алала дүрт шарт белән. Дүрт шарт белән. Дүрт шарт белән ала. Нинди шартлар? Шул ук шартлар, шул ук шартлар. Монда тагын өстәлә бер әйбер, бер генә өстәлә. Җиңел бит инде истә калдырырга да. Монда хәзер өчне яздык без. Әгәр язган булсагыз инде яз, язгансыздыр әйбит. Хәзер менә монда дүртенче шарт өстәлә. Әгәр дә мәетнең әтисе яки бабасы исән булмаса. Аңлашылды? Монысын язырга җиңелрәктер инде. Әгәр мәетнең әтисе яки бабасы исән булмаган очракта. Чөнки әгәр мәетнең әтисе исән булса, монда аларга малның яртысы тими. Әйе. Өч шартны беләбез, яздык, менә мондагылар. Һәм дүртенче шарт мәетнең әтисе яки бабасы ирләрдән, әнисе түгел, әнисе түгел, шуны истә калдырырга кирәк, аслы зәкәр, ирләрдән булган, ягъни нәсәп, ирләрдән булган. Мәетнең әтисе яки бабасы исән була икән, шушы бер туган апага ярты мал эләкми. Бу тагын өч шартка өстәлә дүртенчесе булып килә инде. Тегеләрен кабатлап тормыйбыз. Ягъни әгәр тагын кабатлый башласаң, бик озакка сузыла бит инде. Бусы булдымы? Әйе, аннары аңлашылмаса тагы сораулар бирерсез инде. Булды. Хәзер апасы калды, әтисеннән булган апасы. Единоутробная сестра. Апасы дигәч, дөрес инде аңларга кирәк, монда апасы ул синнән олырак кына түгел, синнән кечерәк тә булырга мөмкин. Сестра дип әйтергә кирәк, язырга. Әйе. Апаңмы ул, сеңлеңме, ул шул бер хөкемдә. Монда да синнән кечерәкме ул яки олыракмы, әтисеннән единоутробный. Ягъни сезнең әтиләрегез бер, әниләрегез башка була. Әйе, едино, единокровный, единокровная сестра. Е. Ярты малны алала биш шарт белән, биш шарт. Шул ук шартлар теге, менә монда предыдущий, шул ук шартлар, дүрт шартка, бишенчесе өстәлә. Әгәр дә шул апа белән, шул апа белән бергә мәетнең бер туган апалары һәм абыйлары булмаса. Бу бит инде единокровная сестра булды хәзер. Шулай бит? Әтисе, әтиләре бер, әниләре башка. Но менә монда өскә карагыз. Монда бер туган апай бит. Әгәр дә мәетнең бер туган апалары бар икән, чөнки бер туган апалары менә бу ападан өстенрәк по родству, шулай бит? Чөнки монда әтисе дә, әнисе дә бер. Ә монда әтиләре бер, әниләре башка. Дәрәҗәләре бит инде монда бит өстенрәк. Менә шуңа күрә әгәр дә менә шушы апаң, апаң белән бергә тагын мәетнең бер туган апалары һәм бер туган абыйлары булса, ул вакытта яртысын ала алмый уже. Әйе. Димәк, әйтергә кирәк, булмаска тиеш диеп. Бер туган абыйлары һәм апалары булмаска тиеш мәетнең. Әйе. Шул вакытта булмаса, менә шушы биш шарт үтәлсә, әтиеңнән булган апаң яртысын ала ала. Әлбәттә, бөтенесен моның баш аша, йөрәк аша уздырып, әйме, бик нык өйрәнергә кирәк, ятларга кирәк. Ул мин аңлыйм, ул җиңел түгел. Әле кайвакытта бит инде менә үзегез дә менә төзәттегез бит әле единокровный бит. Ул единокровный, единоутробный түгел, единокровный. Менә аларны да бит инде э, кайвакытта ялгышып китәргә мөмкинсең, әй бит. Менә шуңа күрә тырышып, тырышып истә калдырырга кирәк. Менә боларны хәзер без үзебезгә үзебез дәрес үткәреп, ире ничә шарт белән ала яртысын, Кызы ничә шарт белән? Улының кызы, бер туган апасы һәм әтисеннән булган апасы ничә төрле шарт белән ала? Аны шарт, шартларын ничә икәнлеген әйтергә җиңел, ләкин э, санап бирергә авыррак булырга мөмкин. Шуларны истә калдырырга кирәк инде, җәмәгать. Менә шул бүгенге субханакаллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант настагфирука ва натубу илейк.